кайтты Фәтхетдин. Әбисенә йөреп кенә дә түгел, тагылып ук диярлек. Килеп тә керүе булды. Табыны күрүе булды. Утый башлады өстәлдән. Тәмлерәк бар нәрсәне. Авыз белән ике арада алмалар йөреп тора. Берсен башлый, берсен ташлый, берсен кимереп тора. Тегермәнне тарта тора. Хәрәкәт арта тора. Ашау машинасы менә аннан Хаптор-Хоптыр, капты йотты. Инде туктап бер текәлсә, корсаклары барабан. Шнурларын бәйлим диеп, ботинкага караган. Әмма бәйли олмаган. Тумалаган барабан. Табыннарын белдереп, шулай кеше көлдереп, алпан, тилпән шак-шагатлап, Фәтхетдин кайтып киткән. Шатлыгы эшенә сыймый, чөнки анда урын беткән. Булмагандыр мондый малай, юктыр, шапмагандыр ул гел кунакка, лаптыр. Сысмагандыр ул гел табыннан, Хаптор-Хоптыр. Мин бу хәлне белмәгәнмен, юктыр.